Türkiye başkası Ankara'da 14 saat isemsiz muhtaram tаңшар. Bugün 2025 yılının 28 mart Cuma gün. Siz turdan efirde Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşarını tanlısınız. İhtibar, aldığımızdaki atın ahırında efir vakitimiz hem kıska tulkundagi yışlığımız özgere. 30 mart yakşanbе kirinden başlap topşarımızda Türkiye hem Kazan vakiti bilen kındızgı saat 1'de 16 metrlik kıska tulkunun 17.615 kHz eşelondan tığınay alasız. Bizim programmada şulay vaqt Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapkır w.trt-dinna.com internet adresi aşa Vot is radio kanalından tığınay alasız. Topşubuzdan bugünkü çaralışında sıngı haberlerden soň Niga şenki programmасы bilen kızıklı temalar yazmasın taqdim eterbiz. Topşubuzda Kur'an-ı Kerim'nin Bakara suresinin 153-nji alıp 157-nji kadarki ayetleri bilen başlayız. A'udzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis-sabri ves-salah. İnnallâhe me'as-sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قالوا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Rahman ve Rahim bulgan Allah ismi bilen. İman getirgen adamlar, sabır, tözüm bulup, namaz okup, Allah'tan yardım sorağız. Haktır ki Allah tözüm, sabır kişiler bilen birge. Allah yolunda cihatta ötürülgenlerge meyitler demegiz. Şonlukta onlar tiridir. Lekin siz buni anlamaysiz gina.
Һәр хәлдә, сезне бераз куркытып, ачлыкта тотып, малларыгызны азайтып, игеннәрегезне уңдырмыйча, якыннарыгызның җанын алып сыныйбыз. Түзем булганнардан Аллаһның әҗере була дип сөенче ал. Чыдам булганнар башларына берәр бәла килсә, без Аллаһның бәндәләре, Аллаһ хузурына барачакбыз диләр. Алар Аллаһның рәхмәтенә һәм аның ярлыгына лаектыр. Тугры юлны тапканнар да шулар булыр. Мөхтәрәм шәрәфсез, Коръән Кәримнең Бәкара сүрәсенең 153-нче алып 157-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Мьянмада 7,7 балл зурлыгында җир тетрәү булган. АКШ геологик тикшерүләр хезмәте җомга көнне сәгать 6:20-дә Сагаинга 16 чакрым ераклыкта 10 километр тирәнлектә җир тетрәү теркәлүен белдерде. Аны Таиландның төньягында, Бангкокта һәм Кытайның Юннан төбәгендә дә сизгәннәр. Мьянма үзәгендә 7,7 зурлыгында көчле җир тетрәү булды дип хәбәр итә АКШ геологик тикшерүләр хезмәте. Башкала Нейпидода юллар ярыла һәм тетрәү дулкыннары Кытай белән Таиландта да сизелә. АКШ геологик тикшерүләр хезмәте мәгълүматларына караганда, тетрәүнең үзәге Сагаин шәһәреннән 16 километр 10 миль төньяк-көнбатышта, 10 километр тирәнлектә була. Зилзилә җомга көнне 6 сәгать 20 минутта теркәлә. Бангкокта кайбер метро һәм җиңел рейс транспорты хезмәтләре туктатылды. Нейпидода журналистлар тетрәүдән юлларның ярылуын һәм бина түбәләреннән кисәкләр кубып төшүен хәбәр итә. Тетрәү дулкыннары Таиландның төньяк өлешендә һәм Бангкок башкаласында да сизелә. Бангкокта биналар селкенә башлагач кешеләр куркып урамга чыга. Израиль камалыш астындагы Газада оештырган яңа һава һөҗүмнәрендә ким дигәндә 29 филистинне үтергән. Шул ук вакытта Хамаска якын Филистин чыганаклары Мисыр һәм Катар арадашчылары белән Хамас арасында Газада утны туктату һәм әсир алмашу килешүен яңадан җанландыру өчен сөйләшүләр үткәрелүен белдерде. АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио Түрк докторанты Рөмейсә Öztürkнең визасының гамәлдән чыгарылуы хәбәренең дөрес булуын җиткереп, Öztürkнең Израильне тәнкыйтьләгән мәкалә язганы өчен кулга алынуын да хуплады. Öztürkнең иптәшләре һәм гаиләсе Филистин яклы укучы яшьләрне һәм активистларны кара исемлеккә керткән General Mission исемле Израиль тарафдарлы бер веб-сәхифәсе башлаткан кампаниядан соң кулга алынуын белдерде. Рубио Öztürk белән кырыслык арасында нинди дә булса бер бәйләнеш булуы турында дәлил күрсәтмичә, университетларга зарар бирүче, студентларны тыныч итүче һәм биналарны басып алучы кешеләргә АКШ визасының бирелмәячәген әйтте. Көньяк Суданның төп оппозициячел партиясе 5 еллык ватандашлар сугышын бетергән тынычлык килешүенең партия лидеры Риек Мачар кулга алынганнан соң ярашсыз булуын белдерде. Берләшкән Милләтләр оешмасы дөньядагы Мачарга бәйле кораллы төркем белән хөкүмәт көчләре арасындагы бәрелешләрдән соң илнең яңадан ватандашлар сугышы алдында торуын кисәтте. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Вашингтондагы 2 көнлек сәфәре вакытында югары дәрәҗәле җыелышлар уздырды һәм АКШ рәсмиләре белән мөһим ике яклы һәм региональ мәсьәләләрне сөйләште. Фидан АКШ Конгрессы әгъзасы Джой Вилсон белән Төркия илчелегендә очрашты. Фидан моннан тыш Төрк йортында Американ Сурия коалициясе вәкилләрен дә кабул итте. Канада баш министры Марк Карни
АКШ илбашы Дональд Трампның автомобиль салымнарының Канадаға турудан-туры hüjüm булуын һәм бу сәүдә сугышының Америкаларга зарар беруен әйтте. Америкадагы сатып алучы шанышының соңгы елларның иң түбән дәрәҗәсенә җитүен белдерүче Карни салымнарга каршы чаралары күрелгәнче Трампның илбашы коронавирусның тәфсилле итеп карап чыгарга теләвен дә искәртеп узды. Интерпол Боснияда серб лидер Додикны кулга алу карарын чыгарды. Сараеводагы Интерпол офисы башлаткан бу кулга алу карары Босния-Херцеговина җинаят кодексының 156-нчы маттасы нигезендә илнең конституцион тәртибен бозуда гаепләү белән ачылган дәгъваларга кагыла. Интерпол Босниялы серб лидер Milorad Dodik һәм Серб Җумһурияте парламенты рәисе Ненад Стевандич өчен халыкара кулга алу ордерлары чыгарган дип хәбәр итә Сербия газеты «Политика». Сараевдагы Интерпол офисының шушы кулга алу карары Босния-Херцеговина җинаят кодексының 156-нчы маттасы нигезендә илнең конституцион тәртибен бозуда гаепләү белән ачылган дәгъваларга кагыла дип аңлатыла хәбәрдә. Ордерлар Интерполның барлык әгъза дәүләтләренә таратылган, ләкин политика мәгълүматына караганда әлегә хукуки тикшерү астында кала. Дудин күптән түгел НАТОның Elite Force хәрәкәтенә 26 ел тулу уңайнан үткәрелгән чарада катнашу өчен Сербиягә сәфәр ясаган. 26 март көнне Босния-Херцеговина чик поясагы Додикның кулга алу ордеры булуга карамастан Сербиягә ничек чыгуын тикшерү эшен башаткан. Тик хәбәрләргә караганда Додик шул көнне Сербиядан Израильгә киткән. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Сез хәзер генә үзегезнең хыял иткән эшегезгә гариза бирдегез. Резюме белән мотивация хатын әзерләүгә сәгатьләр сарф иттегез. Дулкынланудан йөрәгез тиз-тиз тибә. Өмет белән көтәсез. Әгәр бу эшне алсагыз, барысы да үзгәрергә мөмкин. Ләкин соңыннан сезнең гариза кире кагылган. Югыйсә бу эш нәкъ минем өчен дип уйлаган идегез. Хәзер инде борчылып үз-үзегездән сорыйсыз. Ни өчен мине сайламадылар? Эшнең кызыклы ягы да шунда. Бәлки сезнең гаризаны һич кеше күзе күрмәгән. Күз алдына китерегез. Amazon һәр ел төрле эш урыннары өчен 200 меңнән артык резюме ала. Google'ның тагын да күбрәге 2 миллионнан артык резюме ала икән. Бу гаризаларны тикшерүдән җаваплы җитәкченең хәлен уйлый аласызмы? Бу бик катлаулы эш. Шуңа күрә дә бик күп ширкәт гаризаларны сайлап алуга ярдәм итү өчен ясалма интеллектны, ясалма фәһемне куллана. Ләкин нәкъ биредә проблема килеп чыга. Яңа тикшерүләр күрсәткәнчә, шушы ясалма фәһем системалары мөрәҗәгатьләрне кешеләрнең сыйфатлары белән бернинди бәйләнеше булмаган сәбәпләр аркасында кире кага. Күз алдыгызга китерә аласызмы? Җинесегез, расыгыз һәм хәтта кызыксынуларыгыз да сезнең сайланып алмауыгызга тәэсир итә ала. Белгечләр моны алгоритмик дискриминация дип атый. Нигездә бу бер дә яңа проблема түгел. Гасырлар буе эшкә алган чакта җинес дискриминациясе, раса дискриминациясе һәм әле тагын бик күп төрле дискриминация яшәнә. Башта һәркем бик өметле иде. Ясалма интеллект кешеләрнең алдан ук тискәре карашлы булуларын бетерәчәк. Бар нәрсәдә тагын да гаделрәк булачак дип уйланылды. Ләкин без бер нәрсәне оныттык. Ясалма фәһем үзенә бирелгән мәгълүматлардан бөтен нәрсәне өйрәнә. Мәсәлән, Amazon мисалын алыйк. Ширкәтнең элек эшкә алган хезмәткәрләрнең күбесе ир кеше. Нигә шулай булган соң? Ясалма фәһем резюмеләрне караган чакта ир-ат кандидатларны үстен күрә башлаган. Ягъни бик күп сәләтле хатын-кыз мөрәҗәгатьләре кеше тарафыннан укылган чук инде.
төшеп калган. Һәркем ясалма интеллект тараф тотмый дип исәпли, ләкин алай түгел икән. ЮНЕСКОның 2024 елгы тикшерүе бар. Зур тел модельләре дигән системалар. Без аларга ләләмә дип әйтәбез. Даими рәвештә иске калыпларны, стереотипларны кабатлый. Хатын-кызларга гел үй эшләре белән бәйле түбән статуслы эшләр тәкъдим иткән булса, ир-атларга тагын да дәрәҗәле, югары статуслы, төрлерәк эшләр киңәш итә. Һәм проблема моның белән генә шикләнми. Ясалма интеллект чыгышы белән Африкадан булган кешеләрнең традицион чәч стильләре булган яки иммигрантлар күп торган районнардан мөрәҗәгать итүчеләрне дә гаделсез рәвештә кире калган. Шушы бозык система аркасында һәм яхшы намзәтләр үзләре хыялланган эшләргә ирешә алмый. Һәм дә ширкәтләр чын сәләтле кешеләрне югалта. Һәм эшнең начар ягы ясалма фәһем эшкә алларда тагын да күбрәк кулланылган саен бу алдан ук тискәре карашларны аңлап, абайлап алу да авырлаша. Алгоритмның сезне дискриминацияләвен ничек исбатлый аласыз? Системаның ничек эшләвен дә хәтта белмисез чөнки. Миннесота университетының кызыклы бер тикшерүе бар. 2024 елда 1000дән күбрәк кеше белән онлайн тәҗрибә үткәргәннәр. Алар эшсез хатын-кызларның 66% эш мөмкинлекләрен бәяләү өчен ир-ат бәйләүчегә караганда алгоритмны өстен күрүен ачыкладылар. Ләкин хатын-кыз бәйләүче булганда бу сан 39%ка төшкән. Нәтиҗәдә хатын-кыз катнашучылар кеше урынына ясалма фәһемне сайлаган. Безгә эш эзләүчеләрне дә, эш бирүчеләрне дә ясалма фәһемгә генә таянуның потенциал проблемаларын өйрәтергә кирәк. Ясалма интеллектның тизлеге һәм системаланган кеше эмпатиясе һәм хөкеме белән берләштерү гаделрәк эшкә алу процессын барлыкка китерә. Моңа партнерлык рәвешендә карарга кирәк. Ясалма интеллект зур күләмдәге мәгълүматлар белән тиз эшли ала, ләкин кешеләр торышны тагын да яхшырак аңлый һәм шәхсилекне, индивидуальлекне таный ала. Сез эш эзләүче яки эш бирүче булсагыз да, үз-үзегезгә сорау бирегез. Без гаделлекне өстен куябызмы, әллә битараф күренгән системаларга сукыр рәвештә ышанабызмы? Технологияны кабул итүне дәвам иткәндә, бу коралларның ничек кулланылуында ачыклык һәм гаделлек таләп итү барыбызның җаваплылыгы. Һәм һәр вакыттагыча максат һәркемнең тигез мөмкинлеккә ия булуы. Раса яки чыгышына карамыйча барлык кешеләр өчен иң мөмкинлекләр булырга тиеш. Әлегә менә шулар. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр тикшерүчән һәм мәгълүматлы булыгыз. Хәбәрдар булып торыгыз. Бу подкаст РТ World мәкаләсе нигезендә әзерләнде. Нигә? Чөнки Тапшыру тезмәбезнең бу бүлемендә көндәлек аралашудан башлап буталчык проблемаларны шишүгә кадәр бик күп аланда критик әһәмияткә ия теманы күтәрәбез. Телне урынлы һәм эффектив куллану турында булачак ул. Шуңа күрә телемне дөрес кулланам чөнки дип башлыйбыз. Тел һәм фикер йөртү арасындагы буталчык бәйләнеш мәдәни, танып белү һәм шәхси факторлар ярдәмендә формалаша. Телнең хис кичереш һәм уйларны җиткерүче бер чара булуы санала иде. Тик хәзер телнең уй-фикерләргә форма бирүе карашы өстенлек итә. Әлеге буталчык темага кереп киткәнче, Людвиг Wittgensteinның "Телемнең шикләре дөньямның шикләре" дигән сүзен хәтерлик. Бары шул гына да телнең дөньяда яшәүебезне билгеләвен күрсәтергә җитә.
Телне дөрес куллану эффектив элемтә кору сәләтебезне арттыра. Эш, уку, хәтта гаилә тормышында барлыкка килгән аралашу проблемалары күп вакытта телнең ялгыш кулланылуыннан килеп чыга. Бу хәл уңышсызлык, бәхетсезлек шикелле тискәре кичерешләргә китерә. Туган телебезнең нечкәлекләре һәм сүз байлыгы үзебезнең фикерләвебезне белдерү өчен дә, башка кешене аңлау өчен дә кирәкле төп элементлар. Туган телебезне яхшы белү үз мәдәниятебезне аңлау һәм аңлату сәләтебезне арттыра. Бу исә мәдәни нисбәттән бай тормыш алып барырга ярдәм итә. Өстәвенә, яхшы тел нигезе чит тел өйрәнү процессын җиңелләштерә. Грамматик кагыйдәләрне белү һәм сүз төзелешен аңлау яңа тел өйрәнгәндә өстенлек бирә. Шул рәвешле кешеләр дөньяны төрле телләр аша, ягъни тагын да киңрәк күзлектән танып белү мөмкинлегенә ия була. Туган тел күнекмәләрен фикерләү һәм иҗат сәләтенә уңай йогынты ясавын күрсәтүче бик күп эшчәнлек бар. Тикшеренү нәтиҗәләре телнең буталчык структурасын үзләштереп, дөрес кулланучы кешеләрнең көндәлек тормышта да, һөнәре нинди генә булса да, эшендә дә тагын да уңышлы булуын ачып сала. Моннан тыш тел сәләте акыл сәламәтлегенә дә уңай тәэсир итә. Тел куллану, фикерләү процессларын да көйле. Шуңа күрә телгә оста кешеләрнең Альцгеймер шикелле авырулардан да саклануда өстен икәнлеге соңгы тикшеренүләр белән расланды. Телгә оста булу өчен мәктәптә алган белемнән тыш китап, газет, журнал уку, театрга йөрү һәм һичшиксез сүзлек куллану кирәклеген хәтерләтергә телибез. Һәм телемне дөрес кулланам, чөнки дөньямның шикләрен киңәйтергә телим дип бу язмага нокта куябыз. Нигә? Чөнки Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең радио программабыз 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna таңна кушылтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналыннан тапшырыла. Исегезгә төшерәбез. Тапшырыбызның шушы атна ахырында эфир вакытыбыз һәм кыска дулкындагы яшьлыгыбыз үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшырыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц эшлыгыннан тыңлыйласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.